5 дәрестә ислам нигезләренә өйрәнү. Түбәнкама шәһәренең Үзәк мәчетендә намаз бәхет ачкычы дип исемләнгән курсларны эшләтеп җибәрергә җыеналар. Укулар 21 февральдән башлана. Аңа теләге булган һәркем языла ала. Теманы хәбәрчебез Альбина Валиева дәвам итә. Biz дәресләребездә кулланабыз шундый плакатларны, башка төрле китапларны, материалларны. Әлеге плакатлар бик уңайлы аңларга, монда бүтән рәсемнәр белән бүтән хәрәкәтләр аңлатылган, күрсәтелгән. Кыска вакыт эчендә намаз укырга өйрәнү Түбәнкама Үзәк мәчетендә шундый мөмкинлек тудырыла. Биредә намаз бәхет ачкычы дип аталган түләүсез курслар башлана. Булат хәзрәт Баһаудинов әйтүенчә, дәресләрне тәҗрибәле укытучылар алып барачак. Без аны юкка гына намаз бәхет ачкычы дип атамадык. Ни өчен? Чөнки без намаз укыган кеше ул үз Раббысы Аллаһ белән яхшы элемтәдә була. Аллаһ Раббыбыз безнең бу дөньяда бердән-бер хуҗа. Бүтән байлык, безнең бәхетебез, сәламәтлегебез, иминлегебез барысы да Аллаһ Тәгаләнең әмрендә. Хәзерге вакытта курсларга язылырга теләүчеләрдән гаризалар кабул ителә. Исемлектә инде 50дән артык кеше. Әйтергә кирәк, исламда беренче адымнар ясаучылар өчен барлык кирәк-яраклар әзерләнгән. Блокнот, каләм, рәсемле намаз уку тәртибе китабы. Бары тик теләк кирәк. Укулар атнага бер тапкыр шимбә көннәрендә Түбәнкама Үзәк Җәмигъ мәчетендә узачак. Барлыгы 5 дәрес үткәрү күздә тотыла. Курслар татар һәм рус телләрендә алып барылачак. Беренче дәрес 21 февральдә узачак. Уку тәмамлангач, катнашучыларга рәхмәт хатлары тапшырылачак. Альбина Валиева, Булат Әбделманов, Яңалыклар.